Kızık sizge yaş balalar, kışkı kişte, жылы үйде отырасыз yakın мешке, отырасыз рәхәтләнеп, тезелешеп, шатлык сезгә, уңайсызлык килми һич тә. Һич кайсыгыз таныш түгел хәсрәт берлә, утыргансыз матур гына, рәт берлә. Кышкы кичнең озынлыгын сизмисез дә, әнкәгезнең сөйләгәне әкият берлә. Тышта исен ачы җилләр, тустың карлар, и түбәсе саламнары килсен тар-мар. Суыклыктан очар кышлар оча алмасын. Сезнең урын җылы, әйбәт, ни кайгы бар. Төшсен ләкин исегезгә кайсы вакыт, һәр кемгә дә бирелмәгән мондый бәхет. Ятим калган сабыйлар бар, бәхетсезләр, ата-анасы вафат, җирсез һәм йортсызлар. Мондый кышкы кичтә сыгыныр урыннары аларның юк. Өши бите, борыннары үлми калса яхшы алар салкынлыктан. Кайберләрнең шуннан була үлемнәре. Очрый калса сезгә шушынды ярлылар, моңланганнар вә зарлылар, яшь балалар. Аларны сез яратыгыз, җылы сүзләр әйтеп, сөеп, юатыгыз.